Әйдә җырлыйк әле. Яңа гасыр каналында халкыбызның яраткан тапшыруы җырлыйк әле. Әйдәгез дуслар бергәләп. Җырлыйк әле. Саулармысыз, мөхтәрәм тамашачылар. Җырлыйбыз, әлбәттә без бүген җырлыйбыз. Алай гына да түгел, рәхәтләнеп күңел ачабыз, ял итәбез. Бүген бездә дөрес бәйрәм. Ул да булса җырлыйк әле. Әссәламу алейкум, җыр моң сөеше татар халкы. Бездән сезгә ялкынлы кайнар сәлам. Хөрмәтле дуслар, ТССРның 100 еллыгы уңаеннан республикабыз үзешчәннәре белән таныштыруны дәвам итәбез. Бүген без җырлыйк әле сәхнәсен халкыбызга Сөләйман Юсупов, Таһир Якупов, Нәфисә Василова кебек җырчыларны биргән Теләче районыннан килгән һәвәскәрләргә бирәбез. Һәм инде көчле алкышлар белән тапшыруыбызның төп уенчыларын сәламлибез, дуслар. Көчле алкышлар белән дәррәү килеп. Беренче уенчыбыз Фирая Имамиева, Олы Мишә авылыннан. Фирая ханыма алкышлар, рәхмәт сезгә. Икенче уенчыбыз Илсур Галимов, Теләче диелгән. Алкышлар. Өченче уенчыбыз Нурания Гыйлметдинова, Олы Нырсы авылыннан. Олы сәлам. Ох, егетләр, кызлар, бүген барлык Теләченең данын яклыйбыз инде. Сез әзерме? Әзер. Ох, ут янып торалар. Һәм инде әлбәттә аларга җан атырга килгән якыннарына, дусларына, хезмәттәшләренә рәхмәтләребезне җиткерәбез. Һәм үз-үзегезне күрсәтеп, без монда дип бер балкып алкышлап күрсәтегез әле. Барысы да күрсеннәр әле сезне. Менә алар, хөрмәтле дуслар. Шулай ук бүгенге студиябыз кунагы Теләче районы мәдәният бүлеге җитәкчесе Давыт Солтангәрәй улы Ихсанов. Саулармысыз? Исәнмесез, милләттәшләр, җыр сөюче тамашачыларыбыз. Без менә бүген районыбыздан бер төркем мәдәнияттә, сәнгатьтә хезмәт итүче хезмәткәрләребез белән килдек. Һәм дә инде үзебезнең районыбызда яшәүче барлык халкыннан кайнар сәламнәребезне алып килдек. Сезнең тапшыруга һәм дә инде телевизор караучы тамашачыларыбызга, якташларыбызга. Рәхмәт. Җыр сәнгатенә үзләренең зур өлешләрен керткән шәхесләребезне горурланып әйтеп китәсем килә. Заманында бөтен татар халкының үзенең моңнарында тибрәткән, үзенең җырларын бүләк иткән Таһир Якупов. Шулай ук озак еллар җыр һәм бию ансамбльдә солист булып эшләгән Сөләйман Юсупов, Татарстанның халык артисткасы Нәфисә Василова. Шулай ук бүгенге көндә иҗат итүче композиторыбыз Фәрит абый Хатипов. Татарстанның, Россиянең атказанган артисткасы, районыбызның мактаулы гражданины Венера Ганиева, Татарстанның халык артисты Рәсим Низамов, Татарстанның атказанган артисты Марсел Вагизов, Алина Сафиуллина. Һәм дә бүгенге көндә менә яшьләребез, бер төркем яшьләребез сәхнәдә әйтик, бик матур гына чыгыш ясыйлар. Менә безнең горурланырлык шушындый зур күләмдә талантлы шәхесләребез күп. Һәм дә инде быелгысы елның иң мөһим әйтик бәйрәмнәрнең берсе Бөек җыенның 75 еллыгына багышланган фестиваль конкурслар безнең авыл җирлекләрендә башланып китте. Шулай ук безнең менә март аенда оешма предприятиеләр шушы концертларны дәвам итәчәк инде. Безнең менә бүген җырлыйк әле тапшыруына килделәр. Өлкән буын әйтик кешеләребездә, яшьләребездә бар. Аларында безнең үзебезнең үзешчән сәнгать өлкәсенә зур өлеш керттеләр, хезмәтләре зур. Алар сезгә бүген үзләренең матур җырларын бүләк итәрләр. Ай, рәхмәт. Инде күреп торам, уенчылар инде уйнарга ашкынып торалар, җанатарлар җан атып балкып торалар. Музыкантлар шулай ук әзер. Әйдәгез әле, дуслар, үзебезчә матур итеп, рәхәтләнеп, Җырлыйк әле. Җырлыйбыз, Алла бирса, ләкин иң баштан уенның төп шартлары белән танышу кирәк, шулай бит.
Телевизион музыкаль уен 3 түрлі бәйгеден тұра. Her ülüşte 3 birim, birimge tügel cevap bergen oyuncu 10 bal ala demegende oyunun her ülüşünde 30 bal oynatıla. Birinchi ulush bizning Tingla Ali deb atala. Topshirig'imizning avtori Najib aboy bizga Tatar xalq kuylarini o'ynayashaq. Siz indani anglab olib, tugal etib ismini aytib berga tegish bo'lasiz. Tugal ismi kerak. Üsteldeki müzik oyun kuralların kulubuzga alabız. Oynap qarayıq alaydagiz. Oynap qarayıq ayday naqshusula ayttirib cevapның әзірлігін білдірәбіз. Әзгіне атып алсақ, onun arasının ekranına jırlı jırının ismin, tügel ismin iske düşürəbiz, onun arasını aytəbiz. Çünki tügel cevap birmegen uçuraqta oyun yürüyüşü yanaşağızdaki kündəşinizge küşe. Bugün siz kündəşler şuna göre oyunlardan yoğaltmışa motor etip oynuq dostlar yemi, rahatlanıp, dertli etip. Siz hazır mı? Hazır. Oh, mine. Demek oyunumuzu başlayız. Tingla eli, bugün indi jır bular. İhtibar bilen tinglayız birinchi kuy. Najib aboy, siz siňa. Oyun başlandı. Kunduraq bulunları. Oyun kuralı bilen. Oyun kuralı bilen Firay appa. Bunları yaktaşımız Süleyman Yusupov repertuarından. Tügel cevap. Elbette. Kunduraq bulunları. Kunduraq bulunları hürmet dostlar, ali kuplarımız ali isimde gumman işkenleri yoktur. Bizde Firay appamız 10 bal aldı. Tebrikliyiz. 10 bal, birinchi 10 bal. Allah'a şükür oyun başlandı. Bir atına bu əzirlənsən də şu jırlarga bulay başqarmazsın. Ay rəhmət diləkilərge. Ay rəhmət. İkinci jırlı nişik jırlarlar mı iken? Biligəli. Nindi jır bulun? Biligəli. Başta Najib aboy söz sizge. İkinci kuy. Күзгі осы günlerde. Bizning Firay appa başta aytan narsını şıltırata. Lekin cevabı dürüst. Cevabı dürüst amul ilgiri bulup çıktı. Nuranya hanım gafu. Az qağınasınga qaldığız, az qağına. Firay appa bizga yaqinroq turganga meken birinchi anni eshitdik. Tügel cevabı için elbette 10 bal, 10 bal. neticede 20 bal. Ura! Yürü gider dey bu
Кайда китте әлеге җырыбыз? Инде моңлана гына башлаган идек, рәхәтләнеп җырлый гына башлаган иде. Ничектер җырлыйсы килеп калды. Әйе шул. Алга таба нәрсә булыр икән? Әйдәгез әле, тыңлыйк әле. Ой, хилләу. Фирая ханым, инде беренче итеп җавапның әзерлеген белдердегез, әмма дә ләкин җавабын ашыгып хилиләү дип кенә бирдегез. Ничек инде җавап тагын Мурхат? Илче бага. Әлбәттә, Илче бага, хөрмәтле дуслар. 10 бал сезнеке Нурания ханым. Шушы урында инде әлбәттә үзебезнең музыкаль инструменталь ансамблебезгә рәхмәтләребезне җиткерергә кирәктер. Әлеге моң дәрт дөньяларны алып кергәннәр өчен рәхмәт аларга. Кириллов Николай, Константин Суханьянский, Дина Закирова, Нәҗиб Бәдретдинов. Рәхмәт сезгә, дусларым. Инде шушылай тиз арада безнең беренче өлешебез азагына якынлашты һәм инде көтеп алган парлак мизгел вакыты килеп җитте. Яңа Гасыр каналы һәр уенчыга үзенең җырлау осталыгы аша бөтен татар дөньясына күренү, танылу мөмкинлеге бирә. Без аны йолдызлы мизгел, ягъни парлак мизгел дип атыйбыз. Һәм әлеге мөмкинлек безнең әлбәттә беренче уенчыбыз Фирая ханыма килеп җитте. Фирая Имамиевага. Аның бүген кызы бездә студияда кунакта. Розалия, шулай бит. Сез сезгә. Рәхим итегез. Имамиева Фирая Гомәр кызы, ягъни безнең әниебез Теләшә районы Олы Миша авылында гомер итә. Әниебез 22 яшендә тул калып, 2 кызын әтинең нигезендә үстерде. Ул безнең батыр йөрәкле, киң күңелле хатын кыз. 68 яшьлек әниебез бүгенге көндә ялгыз гомер итсә дә, һәр даим үзенең оныкларының, балаларының хөрмәтен тоеп яши. Әниебез бүгенге көндә дә Аллага шөкер, заманадан артта калмый. Һәр вакыт районыбызда үткән мәдәни чараларда, иҗади кичәләрдә актив катнаша, Балкыш фестивалендә лауреат исемнәре ала, үзенең моңлы тавышы, татар халык җырлары җырлавы белән авылдашларын сөендереп тора. Без әниебез белән горурланабыз. 50 ел төп йорт килене булып, яшәгән нигезендә, оныкларына хәер фатихасын билеп, балалары хөрмәтендә, күңел тынычлыклары белән хидиятле озын гомерләр кичерсен дигән теләктә калабыз. Без дә әлеге яңгыраган матур теләкләргә кушылабыз. Амин, шулай булсын дип әйтәсе килә әлеге сүзләрдән соң. Хәзер инде уйныбызның тәртибе буенча игътибарыгызны экранга юнәлтүегезне сорыйбыз. Без сезнең бәхетегезне сынайбыз хәзер. Җаныгызга хуш килгән уен коралын сайлап алып әйтегез әле безгә. Мин һәр вакыт Динәнең чыгышларын игътибар белән карыйм. Мин гомер буе инде гармунга, баянга җырлап йөрсәм дә, скрипканы сайлыйм әле. Скрипка диделәр. Динәбезне сайлап. Менә. Динә сездән дә бәхетлерәк. 30 бал ләкте сезгә, нәтиҗәдә 50 бал. Тәбриклибез. Музыкаль күчтән әйшегез белән җырлык әле сәхнәсенә чакырабыз сезне, рәхим итегез. Парлак мизгел. Бик җиңүнең 75 ел уңаеннан яу кырында ятып калган батырларыбыз хөрмәтенә син кайтмадың дигән җырны башкарам. Бакчалар
kebek yağlanır Urman kullarına okuş koydu Sandıvaşlar kildi eğlenir Sandıvaşlar kildi okuş koydu Sin koytmadın kitken jirengenen Okuş gider urman kullerinden Sin gitmesin bizning ko'ngildan Okuş gider urman kullerinden Sin gitmesin benim ko'ngildan Okuş gitti urman kullerinden Havalarda konan bağına Bik yaman soğugan günlerimde Kimge koyayım seni sağınıp Bik yaman soğugan günlerimde Kimge koyayım seni Бик зур рәхмәт сезгә, Фирая ханым. Теләче районы тамашачысы сезнең сихри тавышыгызны яратып тыңлыйдыр. Ә бүген инде барлык милләттәшләребез дә сезне ишетте. Сез бүгенге тапшыруга чын бүләк, җырларыгыз өчен, моңларыгыз өчен зур рәхмәт сезгә һәм бу алкышлар сезгә бүләк булып яңгырасын. Ә без алга таба барабыз, шушы алкышларыбыз белән икенче өлешкә күчәбез һәм ул өлеш безнең уйла, әле дип атала, димәк инде безнең төп уенчыларга бу өлештә яхшылап уйларга кирәк булыр. Чөнки экранга аерым бер җырдан сүз тизмә бирелә. Ә сез бу сүз тизмәнең кайсы җырдан икәнен аңлап алып, төгәл итеп исемен әйтеп бирергә тиеш буласыз. Озын сүзнең кыскасы ул да булса, шундай кызык итеп карап тора. бу өлештә безнең сүзләрне яхшы белү кирәк. Кайсыгыз җырларның сүзләрен белә икән? Без икенче өлешне башлыйбыз. Уйла әне, бу сүзләр кайсы җырдан? Игътибар белән карыйбыз, укыйбыз һәм төгәл итеп җавап бирәбез. Уенчылар инде әзер күреп торам. Бәлки бу өлеш гел ил сурабыйныкы булыр әле. Һәр чак язлар дигән. Туган авылым Ох! Фирая апа юл Фирая апа бирмәй. булганда. Ике сүздән шундук төгәл җавап. Афәрин. Шулай ул. Нәтиҗәдә 60 балл, дуслар. 60. Тәбриклибез. Тәбриклибез, котлыйбыз. Ну, егетләр, кызлар, авыр сезгә, Фирая апа белән. Авыр. Türlü
Инде экраннар каршында отыручы тамашачыларыбыз да әлеге җырны җырлап, үзләренең туган якларына, туган авылларына кайтып килгәндер дигән теләктә алга таба барабыз. Алда икенчелешнең икенче соравы. Сөйгән ярым. Фирая пандашмый бит әле. Алга таба шигәле яшьләй сөйгән ярым. Исурабый, аңа дәшмәсә дә ярый дигән сыман карап куйды. Алар ахыт бирәбез инде. Яшьләй сөйгән ярым. Ятка калды җанатарлар, әйтмибез яме, белсәк тә. Әгәр дә алар белмәсә, сезне сезгә бирәбез. Яшьләй сөйгән ярым ятка калды. Әйтегез. Йөрәк сире. Йөрәк сире! Исурабый! Анда бит инде дәррәү килеп кул шабырга кирәк. Менә бу футболны кабул итәм дип куйды Исурабый. Афәрин, тәбриклибез, нәтиҗәдә 10 балл. Исурабый да безнең белән. Бирәле кулыңны. Икенчелештә берсеннән берсе моңлы җырлар. Өченче сорау нинди булыр икән? Алс. Нурания пайдагыз безнең белән бергә. Тартынма алсин. Тартынма Яшьлегем алсин, хисләре. яшьлегемнең кайнар хисләрен дип. Яшьлегем хисләре Яшьлегем дөрес, хисләре. дөрес, дөрес. Нурания апага. Нурания апа сузып матур итеп җырлап җибәрде. Уен коралы белән төгәл җавабын бирде һәм инде без аңа 10 балл бирәбез, нәтиҗәдә 20 бар. Сахраларда ялгыз йөргән чакта, яратам мин чәчәк исләре.
сөйлесе килә дә мактайсы килә. Менә һәрберсе җырлап утыра Азат. Кайчагында киләләр бит менә кемдер җырламый утыра. Бүген бөтенесе җырлап утыра. Алана түгеләр, рәхәтләнеп, шулай чайкала, моңланалар. Безнең инде дуслар, икенче өлеш бетте, димәк инде парлак мизгел вакыты Илсур әфәндегә килеп җитте. Дөрес елмая ул, шулай бит. Юк гына елма турым. Аның тормыш чәчәге, хәләл җифте Фәния ханым янәшәсендә иш бүген монда студияда сүз сезгә. Рәхим итегез. Галимов Илсур минем яраткан тормыш иптәшем. Тумышы белән ул Саба районы Югары Шытсу авылыннан. Бүгенге көндә Теләче авылында яшибез. 2 бала үстерәбез. Илсур район газ хуҗалыгында мастер булып эшләй. Буш вакытларда җырларга ярата. Тальянда, баянда уйный. Кубызда, курайларда уйный. Шуңа күрә безнең өебез җыр моң авазларыннан яңгырап тора. Илсур балаларга да курайда, кубызда уйнарга өйрәтә. Үзебезнең гаилә ансамблебызны төзеп, төрле конкурсларда катнаштык. Тормышта да Илсур бөтен эшкә кулы ятып тора торган тырыш, уңган кеше. Егет кешегә 70 төрле һөнәрдә аз дигән әйтем, нәкъ аңа туры килә дип уйлыйм. Бу тапшыруда мин аңа уңышлар телим. Бик зур рәхмәт, Фәния ханым. Әлеге уңышларыңа бик кирәк булачак. Хәзер чөнки без Илсур әфәнденең бәхетен сынайбыз. Илсур әфәнде экранга карый. Җанына хуш килгән уен коран сайлап әйтә. Мин инде үземнең гармоныма хыянат итеп булмас, гармонны сайлыйм. Нинди бал булуына мөһим түгел. Бары тик гармон булсын. Илсур әфәнде һәм ул ялгышмады. Нәтиҗәдә 20 бал дуслар. Нәтиҗәдә 30. Ох, тәбриклибез. Субханалла, субханалла. Музыкаль күчтәнәчегез белән җырда яле сәхнәсенә рәхим итегез, көтәбез. Парлак мизгел. Ара бүдүрә шәшләреңне сине тарарсың, мине үрмәм шул, сине тарарсың, мин үрмәм. Давылга минеп ташка басып, сине карарсың, мин булмам. Давылга минеп ташка басып, сине карарсың, мин булмам. Vay yanında yaktı yıldız, vay tuğdu seni batende şu, vay tuğdu seni batende. Şehit jirlerde uzak yürüdük, bir sağındım vay dede. Şehit jirlerde uzak yürüdük, bir sağındım vay dede. Zəngər şəşkə vata turğan güllərdə bulayken şol, güllərdə bulayken dünya bulğaş bik sağınğan güllərdə bulayken dünya bulğaş bik sağınğan güllərdə bulayken. Bayılla kilgen sayırar kışnım,
Исурабай. Тегенде басып тұрғанда шунда елмайып қылама тұрғына басып тұра, сәхнеге шыққаш екі аяғына шалт етіп, тіз етіп басып, кейін сулап, рәхәтләніп бір үздірді. Достар, келішесіз ме? Искиткіш башқару, рәхмәт сізге. Бишлік. Исур Галимов, балқышылар сізге. Біз енді жәмәғат шалқышыларыбыз білән үшінші үлішке күшәбіз. Хәм bu үліште біздің тип уенчалар видео сұрауға жауап іздейлер. Әлігі видео сюжетларыны әзірлерге ярдәм еткен әр кішіге біз үзіміздің шексіз зур рәхмәтләрібізді жеткірәбіз. Бу язмаларда алар бір нинди әзірліксіз, таныш булмаған жырны жырларға тырышачаклар. Сіз инде аны аңлап алып, түгел итеп, исемен әйтеп берергә тиеш буласыз. Бик кызыклы үлеш, игътибарлы булырга кирәк. Уен дәртін юғалтмыша, зихінләріні шуалтмыша, үшінші үлішімізіне башылаймыз! Бірінші видео язма. Şallar, genç yargan yolas, yolda ulaktan, sanam sürmez. Aman yaratam. Әйе! Исурабиға парлақ мезгіл келішті. Тегәл жауап? Яқташыбыз Фәрит Хатипов күйі Хаман яратам. Менә шулай, біздің жауабымызны тағында туландырып қойды Исурабай. Бұл жауабы үшін мен илліні берірейм, әмәді ләкин 40 құрмет достар, 40 бал тәбриклейбіз. Біз алға таба давам етәбіз. Икенче видео язма. Иқтибар. Иделінің амашыда етік атмайлы. Оғасың иділкәйім. Түгел исім керек, хам жырлап берегізер айдағыз. Тоқтағыз әлі Нұрания апаның йылдызлы мезгілі. Битул, тирәні битул, кең битул, шулайрақ. Нинди ауыл күйді баталап әліге жүр? Қорашта ауылы күйі, яқташыбыз Тахир Якупов жырлай тұрған. Міне, хөрмәт достар. Қошы керегі бізге 30 бал тәбриклейбіз. Сам түгел жауабын яңғыратты ол.
булдыралар. Менә шулай җырланырга тиеш әлеге җырлар. Безнең җәмәгать тапшыруыбызның соңгы соравы килеп җитте. Уен коралларын кулга алабыз Һәм карыйбыз. Seni yaratam, seni yaratam. Менә нәкъ тә шулай соравы. Һаман яратам. Һаман яратасыз, төгәлисем. Әйтергә микән, әйтмәскә микән? Әйтәсезме сез бүген? Дөрес, әлбәттә шаярам. Әйтергә микән, әйтмәскә микән? 10 бал сезнеке. Нәтиҗәдә 50 бал, хөрмәтле дуслар. Мөмкин түгел. Шәп булды. Безнең инде дуслар, 3нче өлештә азагына якынлашты, димәк парлак мизгел өлеше. Нурания ханыма килеп җитте. Нурания Гыйлметдиновага. Нурания ханымның кызы да безнең студиябыз кунагы бүген. Нуриса, рәхимит, сүз сиңа. Без гаиләдә 4 бала, мин әнинең төпчеге. Әниебез нинди генә эшкә алынса да, эшне җиренә җиткереп, аңа иҗады якын килеп эшләде, эшли. Әниебез әтигә терәк син, безнең горурлыгыбыз, 8 оныкның яраткан әбисе син, сиңа бары тик уңышлар телибез. Кичә бик дулкынланып, реакциям булыр микән дип борчылып утырган идең. Әнием, син бөтен җырның сүзләрен беләсең, иң мөһиме аны иң матур итеп, бик моңлы, искитмәле тавышың белән җырлыйсың. Уңышлар сиңа. Рәхмәт. Ай, рәхмәт. Без инде хәзер сезнең бәхетегезне сынабыз. Игътибар, әлеге бәхет сынау өлеше уенның төп нәтиҗәләренә йогынты ясарга мөмкин. Баллар алмашынып тора. Без гаиләбез белән Николайны һәм аның барабанын бик яратып тыңлыйбыз, карыйбыз, мин шуны сөйлим. Бик моңлы инструмент, Давид. Әйдәгез, барабан, дармагын коралларын ачып карыйбыз. 20 бал. Афарин. 50 бал. Нәтиҗәдә 50 бал, тәбриклибез дуслар. Һәм инде Нурания ханымны җырлый гали сәхнәсенә дәшәбез. Парлак мизгел.
ханым. Читтен күзәтеп торсаң, шундый тыйнак кына ханым. Күңелдәге хисләр сәхнәгә менгәч моң булып агыла. Искиткеч моң яшерелеп ята икән Нурания ханыбызда. Шулай бит. Тамашачылар ишетеп шаккаткандыр. Рәхмәт. Шелтерәп аккан шишмә кебек тавышы. Искиткеч. Без инде Уйнымызга төп нәтиҗәләр ясарга Әйе. керешәбез. Инде беренче уенчыбыз Фирая Имамиеваның 60 балл дуслар. Тәбрикләйбез. Илсур Галимов 50 балл иясе. Нурания Гилметдинованың 50 балл. Шулай. Менә бит ул дуслык. Шулай итеп тапшыруыбызның җиңүчесе дә татар җырын югары зауык белән башкарып милли моңларыбызга мәхәббәт тәрбияләгән өчен дигән мактау дипломы белән бүләкләнә. Фирая Имамиева. Зур рәхмәт сезгә, Фирая ханым. Бик зур рәхмәт. Вакыт табып килгәнегез өчен, җырларыгыз, моңнарыгыз өчен. Һәм инде сезгә истәлеккә минем якташым Дамир Абый Гарифуллинның шигырьләр җыентыгын бүләк итәбез. Безнең даими спонсорыбыз Дамир Гарифуллин. Иҗатыгызны тагын да үстерегез безгә, янәдән кунакка килегез, тагын да җиңүләр яулагыз. Сәнгатькә яшик барыбызда. Амин. Сәнгать, җыр, моң яшәртә. Рухи байлыкны бер нәрсә белән дә алмаштырып булмый, дуслар. Шулай да, хөрмәтле дуслар, бүгенге тапшыруыбызны җыр бәйрәмен тәмамлар вакыт та килеп җитте. Бүген бездә кунакта үзләренең сәнгатьләре белән гырланып яшәүче Теләче районы үзешчәннәре булдылар. Милли үзенчәлекләребезне, җыр моңларыбызны саклап калу безнең уртак бурычыбыз. Иҗади уңышлар сезгә. Сезгә, хөрмәтле тамашачылар, үзебезнең иҗат төркеме Алина һәм Азат Кәримовлар исеменнән исәнлек, саулык, күңел тынычлыгы теләп, саубуллашабыз. Җырлап яши, хөрмәтле дуслар, киләсе очрашуларга кадәр сау